Жаңа біраз сейрек татыйыла башлады. Чөнки соңгы вакытта кинәт Татарстан уянып китте. Безнең сәяси җитәкчеләр тиз генә Кырымга барып кайттылар һәм шуннан соң Кырым белән Татарстан арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытырга кирәк дигән идеяны әйттеләр һәм эшли дә башладылар өлкәдә. Билгеле, бу идея буларак бик яхшы идея. Мин моны хуплыйм. Чөнки моннан 2 ел элек Бөтенләй Татар конгрессы андый идея белән йөреп караган иде. Ул вакытта Мәскәүгә һәм Россиягә Кырым татарларда кирәк түгел иде. Ә бүген сәясәт шулай борылды. Кырымда кирәк, Кырым татарларда кирәк булып чыкты. Шуңа күрә бу якта белән Татарстан белән икътисади мөнәсәбәтләрне алыштырырга тырышу минемчә файдалы әйбер. Теге сәясәт кайсы якка борылыр, бу билгеле түгел. Мен уйлыйм, бәлки Россия теләгән эшләр барып та чыкмас дип. Әмма Кырым татарлары белән Татарстан арасында һәм татар милләт арасында элемтәләр кирәк. Чөнки без борынгы заманнан ук уртак тамырлы ике милләт, безнең мәдәният һәм тарихыбызда зур бергәлекләр бар. Улай белән без күрсәтергә тиешбез һәм Кырым татарлары белән хезмәттәшлек итәргә тиешбез. Дамир әфәнде, әйтегез әле, менә Кырым хәзер Россия Федерациясе составына керсә, бу Татарстан өчен файдалы булырмы, яисә киресенчә тискәре булырмы? Ничек уйлыйсыз? Ничек бәяләр идегез? Мин бу идеяны фантастик дип саныйм һәм барып чыкмаячак дип уйлыйм. Чөнки Кырым татарларының да, Кырымда яшәгән украиннарның да Россиягә керергә теләкләре юк. Әгәр дә бу ике төркемгә бергә кушсаң, алар миллионга якын кеше булып чыгалар. Әнде барыбызда бераз Кырымда 2 миллион кеше яшәй. Һәм минем ишетүем буенча, моннан бер ай элек үткәрелгән булган социологик тикшерү Россиягә керү ягында булган халыкның 43% гына. Ягъни монда тавыш биреп тә нәтиҗә килеп чыкмаска мөмкин. Ягъни Кырымдагылар 43% дип әйтәсез. Аңа күрә бу килеп чыкмаска мөмкин. Ну, теге алдарга мөмкиннәр нәтиҗәсе, алдарга. Әмма аның белән сәясәт ясап булмый. Әгәр дә без шулай уйласак, Кырым Россиягә кушылган очракта нәрсә булыр икән? Ну, фараз ясарга була, әмма мин уйлыйм, ул барып чыкмаячак дип. Шуңа күрә мондый фараз ясап тору мәгънәсе юк. Бераз соңгы вакытта минемчә сәясәтчеләр ягыннан ике әйбер бутала башлады. Билгеле, Татарстан актив эшли хәзер Кырым Автономия Республикасы белән. Һәм мин уйлыйм, ул эшләнә Россия сәяси кыры эшендә. Дөрес әйткән вакытта Мәскәүне кушу буенча дип уйлыйм мин. Әмма безгә бу тара кирәк түгел. Бар Татарстан мәнфәгате һәм татар милләтенең мәнфәгате. Бу ике әйбер бу чиратта туры килми. Мәсәлән, әгәр дә Татарстан гел Мәскәү форматында гына йөрсә, ул вакытта без бозабыз мөнәсәбәтләрне Украиннар белән, Америка белән, Европа дәүләтләре белән. Бу татар милләтенә кирәк, өченчә кирәк түгел. Шуңа күрә монда татар милләтенең үз мәнфәгате бар һәм без ул ачык әйтергә тиешбез. Мин мәсәлән, бу ситуациядә Кырым татарларын якларга кирәк дип саныйм. Чөнки аларның ватанга кайтулары әле урдашып җитмәде. Аларның да урыннары булырга тиеш. Бәлки республика исемендә кертергә кирәк татар дигән сүзне, Кырым татары дигән сүзне. Ләкин шул ук вакытта аны Украинадан аерып алу ягына мин каршы. Ул Кырым татарлары Украина эчендә дә үсә алалар. Европа белән бергә, Америка белән дуслашып, барсалар, менимчә, алар өчен яхшырак булачак.